Исәмісіз, юк, бу кабат исәнләшү түгел, Камал театрында шулай дип аталган премьера көтелә. Мансур Гыйләҗев пьесасы буенча куелган спектакльнең режиссеры Фәрит Бикчәнтәев. Буыннар һәм туганнар арасындагы мөнәсәбәтләр ник суына соң? Спектакльдә күтәрелгән иң төп сорауларның берсе нәкъ менә шул. Беренче карашка гади генә тоелган әлеге сәламләү спектакльнең төп темасы да туганлык хисләре, ата-ана һәм бала арасындагы җылы мөнәсәбәтләр. Исәнме? Төп геройларның берсе Мөслим санаулы көннәре калганын сизә. Үткәндә кылган хатасы өчен туганнары алдында хәзер җавап тота. Әлеге герой үзенне дә күп нәрсәгә өйрәтте, ди Татарстанның атказанган артисты Фәнис Сафин. Бер тапкыр ниндидер ялгышлык эшләргә мөмкин, җинаять кылырга мөмкин. Нәрсәгә өйрәтте? Шундый ялгышлыклардан качарга. Кыяфәт яшь булса. Раил Шамсуаровка исә үзен яшүсмер ролендә сынарга туры килә. Туганнар арасындагы мөнәсәбәтләрнең салкынаю сәбәбен замана чире гаджетлардан күрә артист. Без шул виртуаль реальностька чумдык та, менә шул сәбәпче дип уйлыйм. Безнең аралар суынуга. Тыштан ялтыраса да эчтән калтырый. Әсәрнең нигезендә гади татар гаиләсенең тормыш тарихы, еллар үтү белән бердәмле хисләрен югалткан 5 бер туган арасындагы мөнәсәбәт ята. Алар авылныкылар да түгел, шәһәрнекеләр дә түгел. Димәк, аларның психологиясе бар. Аларның психологиялары бүтән. Режиссерның драматург Мансур Гыйләҗев белән хезмәттәшлеге 30 ел элек Бишураны куйганда ук башлана. Исәнмесез пьесасы башта киносценарий буларак языла, соңрак сәхнәгә яраклаштырып үзгәртелә. Бер гаилә тарихында бүгенге милләтнең һәм җәмгыятьнең хәле чагылыш таба. Спектакль геройлары өзелгән туганлык җепләрен яңадан ялгый алырмы? Әлеге сорауга җавапны тамашачы 19, 20 һәм 21 апрельдә таба алачак. Раилә Вәлиуллина, Ирина Цайфин, Яңа гасыр каналы.